Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Чаллыда кискен тын юллары инфекциялары арту күзәтелә. Табибларга ничек мөрәҗәгать итәргә Гүзәл Шихапова ачыклады. Соңгы араларда балаларның бетләүе турында еш ишетелә. Бу дөреслеккә туры киләме? Римма Әхмәтова белеште. Күңел дусларын җыям. 4 мартта радио тыңлаучылар өчен бушлай концерт узачак. Оныгым авырды, табиб чакырта алмады. Безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шундый хәбәр калдырдылар. Табиблар кискен тын юллары инфекциясе белән авыручылар саны арта дип билгели. Татарстанда 16 мең ярым очрак теркәлгән. Эпидемиологик бусагадан тайпылыш юк, шулай да страховкаларда телефоннар тынмый. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Кискен тын юллары инфекциялары белән авыручылар саны гыйнвар азагында февраль башында артыр дип фаразланган иде. Әле җылы һава торышы, әле вакцинация актив алып барылу ярдәм иткән. Табибларга мөрәҗәгатьләр соңгы көннәрдә генә арткан. Язылуы бик җиңел түгел. Госуслугидан языласы инде. Алай. Ширләр инде әйе, еш ширли балачага садигында да. Шу мәктәпләрдә дә менә еш балалар ширли. Шәһәрдәшләр участок табибын өйгә чакырта ала. Мисалы өчен 5-нче балалар страховкасында шалтыратуларны берничә оператор кабул итә. Эш көннәрендә алар иртәнге 7-дән кичке 5-гә кадәр, шимбә көндезге 1-гә кадәр эшли. Яллардан соң шалтыратулар арта. Рекомендуется вызывать врача нашим пациентам при заболевании. Это может быть обострение хронического заболевания, это может быть наличие какого-то острого заболевания. И также при повышении температуры 37 градусов все эти вызова будут в обязательном порядке приняты и обслужены. Төп белгечләргә чират булмасын өчен кичекмәстән ярдәм күрсәтү кабинетлары эшли. Поступает ребенок, пришел на прием с температурой. Они подходят к врачу, к медсестре и говорят: у нас температура. Они сюда ко мне отправляют, я их обслуживаю здесь. То есть без очереди они ко мне приходят. Справки, которые они посещали школу, допустим, день-два там, или по какой-то причине семейной обстоятельства. Авыруның хәле авыр булса, ашыгыч ярдәм чакыртырга кирәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 5-нче һәм 9-нчы страховкаларда регистратура телефоннары эшләмәячәк. Бу ремонт эшләре белән бәйле. Телефоннар эшләмәгән вакытта пациентлар вакытлыча номерларга шалтырата ала. Аларны экраннарда күрәсез. Шул ук номерлар буенча учреждениеләрнең ялларда эшләү графигын белергә мөмкин. Бәйрәм уңайыннан эш тәртибенә үзгәрешләр кертелә. 5-нче хастахана стационары тәүлек дәвамында ялсыз эшләячәк. Соңгы араларда балаларның башы бетләү турында еш ишетергә туры килә. Кайбер ата-аналар әйтүенчә, бу балалар бакчаларында, мәктәпләрдә күзәтелә. Әлеге сорау белән безнең кайнар линияга шалтыратучылар да булды. Билгеле ки, әтиәннәр үзләренең исемнәрен дә балаларның кайда бит ияртүендә әйтмиләр. Бит чыккан дигән хәбәрләр Россиянең башка төбәкләреннән дә ишетелә. Шагылда хәлләр ничек? Әгәр дә башта бит табылса нишләргә? Хәбәрчеләребез аңлатыр. Кышкы каникуллардан соң кайбер мәктәпләрдә чынлап та бетләү очраклары булган. Әмма күпләп түгел, дип белдерделәр безгә Роспотребнадзор идарәсендә. Был некоторый рост заболеваемости с педикулезом за январь месяц по сравнению с 2017 годом. Поэтому было зарегистрировано 35 случаев педикулеза в 16 школах. Поэтому случаи, это на 3 случая больше было, чем в 2017 году. А в феврале у нас уже регистрируются единичные случаи, то есть все случаи, которые были в январе, они пролечены. Элек педикулез шапшак үз-үзен карамаучы кешеләргә генә хас булса, хәзер ул бик чиста пөхтәләр арасында да килеп чыгара мөмкин. Чөнки ул бик тиз йога. Мәсәлән, үз киемен шишенү урыннарында. Бит 1 минут эчендә 35 см ара узала икән. Укучылар ширне бергә фотога төшкәндә телефоннан уйнаганда да йоктыралар. Бит таралуны искәртү йөзеннән Роспотребнадзор идарәсе февраль аеннан педикулезга мәҗбүри тикшерү кертте. Бакчаларда айга 1 тапкыр, мәктәпләрдә уку елына 4 мәртәбә. Күп кенә уку йортлары өстәмә чараларда уздыра. Айга 1 тапкыр 4-5 классны сайлап инде, шулай ук карап чыгабыз. Әгәр дә ки анда очраклар була калса инде, ул укучыны без дәресләрдән азат итәбез. Педиатрдан справка белән киләләр инде аннан соң. Педикулез, отсутствие педикулеза. Шул вакытта гына дәрескә кертелгән. Шул вакытта гына без аларны дәрескә кертәбез. Бетләү уяткана түгел, куркыныч та, чөнки паразит бөҗәкләр йогышлы авырулар таратырга мөмкин. Тарихка күз салсак, 1-нче Бөтендөнья сугышы вакытында бетләр тиф авыру таратып меңләгән солдатлар кырылган. Родителям необходимо постоянно осматривать детей, именно волосистую часть головы, на наличие высыпаний. Высыпания, как правило, возникают в затылочной области и в височных областях.
Значит, также родители могут обнаруживать узелки, которые плотно прикреплены к волосу. То есть ее иногда путают, вернее, с перхотью, поэтому здесь нужно обращаться лучше к доктору. Табиб кушканнарын түгел үтәгәндә беттән дәвалану тиз һәм катлаулы түгел. Рим Әхмәтова, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр, шатлыклы вакыйгаларыгызны уртаклашыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бүген журналистлар өчен Аргана залына экскурсия оештырдылар. Әлеге чара учреждениенең 13 еллык туган көненә багышланды. 1 марта 2005 года состоялось торжественное открытие. Шаллыга Арганны Казан дәүләт консерваториясеннән кайтаралар. Аны республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев бүләк итә. Инструментны урнаштырыр өчен бинада табыла. 2005 елда аны тантаналы рәвештә ачалар. Когда открывался органный зал, очень много было скептиков. И все говорили, что именно зал классической музыки, академический зал, в нашем городе не приживется. Акустика яхшы булсын өчен залны махсус формада эшлиләр. Тавыш яхшы яңгырасын өчен идәннәр, сәхнә, диварлар агачтан эшләнгән. Залда һәрчак 20 градус дымлыкта саклана. Бу инструмент өчен кирәк. Органның 3000 трубасы бар. Кого я не позову сейчас, знакомых, или где-то вот мы встретимся, я говорю, приходите на наши концерты органные. Они говорят, да, правда, у нас есть такой зал, сначала удивляются, потом они приходят и уже больше от нас не уходят, как бы это наши постоянные слушатели. Орган залында елына 120-гә якын концерт уза. Ел сайын 60 меңлек тамашачы классик музыка тыңларга килә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Күңел радиосы кабаттан дусларын җыям 4 март көнне Арзан сәүдә комплексы янында халык өчен зур концерт булачак. Ул 23 февраль һәм 8 март бәйрәмнәре хөрмәтенә оештырыла. Бу чарага теләгән һәркем бушлай килә ала. Башлана көндезге сәгать 12-дә. Уен көлке, җыр-моң, кызыклы бәйгеләр булачак. Һәм инде без барлык шәһәрдәшләребезне генә түгел, безнең тыңлаучыларыбыз хәзер бөтен республика буенча 92дә 6 FM-да эшлибез без. Шуңа күрә без барлык тыңлаучыларыбызны көтеп калабыз. Монда инде шәһәребезнең җырчылары үзләре иҗат иткән җырларны башкара һәм күңел радиосының алып баручылары да бик кызыклы бәйгеләр үткәреп, шушы бәйрәмнәрне матур итеп уздырачак. Алда тагын бер бәйрәм көтелә. 1 апрель көнне Сарасадыкова исемендәге концертлар залында күңел дусларын җыя дигән зур концерт булачак. Билетлар сатуда, рәхим итегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән бүгенгә сау булашам. Исән-амин булыгыз. Кредит без первого взноса и переплат в корпорации «Центр». Холодильник LG Total No Frost всего за 1667 рублей в месяц. Корпорация «Центр» – все как для своих. Санаторий Шифа-Васу и Жминводы предлагает своим гостям уникальные лечебные программы. Пусть наступивший год пройдет под знаком здоровья, красоты и благополучия.